Шоу. Сәлем дуслар, сезнең белән шоу. Әйдәгез танышып китик. Минем белән бүген Гафур, юморист, танығансыздыр инде. Паласком иҗат берләшмәсенең сценаристы һәм актеры. Һәм Марат. КВНщик. КВНщик дегенде зур иттер булырга кирәк, чөнки быел Марат язган команда премьер лигага эләкте. Татарстанда да күп командаларга яза ул һәм әйдә шаяртта мөхәррир. Паласком иҗади берләшмәсенең баш мие. Кыскача гына хакыйкатьләрне аңлатып китик. Беренче раундта без үзебез бер-беребезгә сатып алган гәҗитләрдән анекдотлар укыячакбыз. Мин бу гәҗитне менә сатып кына алдым. Әле үзем дә укымаган. Беренче тапкыр булачак. Минеке 4нче класстан бирле. Золотая коллекция. Әзерләнеп килгән бу малай. Икенче раундта без үзебезгә төрле рәвешләр, образлар алачакбыз һәм алар аша инде бер-беребезне көлдерергә тырышачакбыз. Кстати, Марат, мин уже образда. О, син Сиздеңме аны? бу Салаватның конференция. Бу теге юбилейда улам кара әле теге самодеятельностьне күрсәтә әле урындыкка басып. Ярайды, давам итик. Зря кысылдым. Өченче раундта без үзебезнең дусларыбызга шалтыратып, алардан ярдәм сораячакбыз. Алар инде безгә анекдот сөйләшәк. Һәм инде 4нче раунд ха-хали дип атала. Инде үзебезнең яраткан коронный анекдотыбызны бер-беребезгә сөйләшәкбез. Анда инде җиңүче һәм җиңүче билгеләнәчәк. Син әзерме, Гафур? Әйдә, башлыйбыз. Әйдә, шаярт. Рәхмәт. Так, кем башлый? Миңа бер. Әйдә, син башласаң, син яшь. Яшьләргә юк. Яри. Анекдотым кермәсә, мин аны үземнең добивка белән бетерәчәкмен. Үзгәртәсең. Әйе, үзем, менә сиңа кермәй икән, үземнең вариантын тәкъдим итеп караячакмын. Әйдә. Ярыймы? Тукта, уже крәски, тукта, монысы шутланмый, яме? Менә гел шулай була бит, теге көлмә дисәләр, гел көләсе килә. Көлмә. Киттекме? Әтисе Әйтәм бит көләсе килә вообще. Ярамый. Бу малайга карасаң, гел көләсе килә. Ябык. Син ашатмыйсың что ли? Аштар, все нормально. А безнең бүген аштармы? Әтисе һәм аның беренче сыйныфта укучы улы вокзалда поезд көтеп утыралар. Улы: "Әти, безнең каршыда утыручы абый беләсеңме кем?" "Кем?" "Укытучы." "Каян белдең?" Утырыр алдыннан ул урындыкны бик җентекләп өйрәнде. Үзенең дә биф. "Әти, безнең каршыда утыручы абый беләсеңме кем?" "Кем?" "Укытучы." "Каян белдең?" "Аның кулында класс журналы." Әби бабайга әйтә. Балалар шалтыратты. Бакча эшенә булышырга кайта алмыйлар. Гафу үтенәләр. Кара әле бабай, бер нәрсә үсте бит шөкер. Бер нәрсә җыеп, хотя бы күрше аркылы җибәрик. Бабай булай гәҗит укып утыра тоже. Карый да әбигә әйтә. Салам җибәр. Кызык булды бит. Кызык. Урыс теле дәресе. Рустам, телефон звонит или звонит? Белмим, апа, у меня шалтырата. И мой добив, так я стал президентом. Потом раисом. 4 татар, 4-се дә бер тишеккә отар. Ай, монысы табышмак. Әйтем дип уйладым. Әнисе 6 яшьлек улына хәреф танырга өйрәтә. Так, улым, бу нинди хәреф? Рәсемдә кем төшерелгән? Өтәш. Шуның белән беренче раундыбыз тамам. Киләсе раундта безгә образлар кирәк булачак. Булай гадәттәгечә генә укысаң, Гафур гомумән көлми. Шуңа күрә монда менә төрле кешеләр, шуларның рольләренә кереп, без инде анекдотларны укуыбызны дәвам итәчәкбез. Рәхимет, Гафур. Ярый. Мин чыкмый торганнары соң. Әйдә, син аны үзең дә угадайтырга тиеш буласың, яме? Химия дәресе бар. Укытучы сорый: "Майсара, синең сыйынкчаң нинди төстә килеп чыкты?"
Kızım demek sana. Dürüst otur 5. Saniye asineki. Al sut üstü. Biguk dürüst tugul otur 4. Vali asinekinin üstü. Qara. 2 balalar idenge kaplanıgız. Özünün de bir perişi. Saniye asineki. Saniyeden başlıyoruz. Al sut üstü. Biguk dürüst tugul otur 4. Vali asinekinin üstü. Qara. Qoya. Tamı takırıklı. Химия dersi. Ayı. Оқытушы. Анда Майсара, Kızıl gibi tanıdı. сенің сиықшаң нендей түсте келіп шықты? Қызыл, дұрыс, отыр 5. İyi buldu. Takı bağlar. Anladım. Да. Демек, шоң үшін 5 тілден сен ме ха? Ayı. Ne? Dur. Мен ашы bu format. Мишерче. Мгм. Бере улы белән суыткычны 8-нче катка күтәрә. Коя? 8-нче үгә. 8-нче Үгә. катка. Улы әтисенә әйтә, әти, кара әле. Минем яхшы хәбәр әйтәсем бар. Без суыткычны 7-нче катка мендердек. Начары без подъездны бутаганбыз. Яра, минем бүтән ахыры бар. Начары біз мишерлер. Менә бай. Менә бай. Yok. Менә бай. 7-нче катка менәләр икән. 8-нче катка менәләр суыткыч. И ул әйтә икән, әти карале, минем монда 2 хәбәрем бар. Берсе яхшы, икенчесе начар. Яра, кайсысыннан башлыйм? Яхшысыннан башладым. Без бу суыткычны 7-нче катка хәтле алып мендек. Начары мин пантомимчик, суыткыч вообще аста калды. Biz davam etәбез безнең 3нче раунд. Хәзер инде без үзебезнең дусларыбыздан ярдәм сораячакбыз, аларга шалтыратачакбыз һәм алар үзенең яраткан анекдотларын безгә сөйләячәк. Мен шалтыратам. Әсімді кімге шалтыратам? İlham Şakirov'қа. Kim менің номерін таптым? Alo. Alo, İlham selam. Selam. Ничек хәлләр? Әйбәт алай үзең? Нормально. Бро, қара, керегі де анекдот сөйләргә тиз генә. Яраткан анекдотны. Озонмы, кыскамы? Көн сөйләмәйдә вакыт бар бит. Бise, әйдә. Давай. Рус теле дәресендә утыралар ди. Укытучы сорайды инде. Как будет правильно? Звонить или звонить тебе? Прикольно. Прикинь, мен сөйләдем яңа гына. Нигә көләдең? Меня этот передобил еще. Ладно, мин башка сөйләшне. Так я стал президентом дегенде. Рустам, молодец. не. Әйдә узунын алайса. Була. Әйдә узунын тагда. Резко сорвать искать чонмыйса. Бөтен анекдотларга баштан чыкты инде. Ни ди? Теге яшәгәннәр ди, әби белән бабай, яшәгәннәр картайып беткәннәр дә инде. Бабайны әби пилиттә ди. Син бер романтик ясаманың, үлер вакытыбыз җитте дигән. Ладно, әйдик. Нигә ди? Романтик беш торам дигән шәп әйткәннәр. Басуга, җаланга. Ниләр белән, паводкалар белән. Uşaqlar yoqqanlar anda. Yoqlarga yoqqanlar ди, төнне уянада ятыр икән. Әбисе карады. Йолдызлар күрәсеңме дип әйтә. Тәгән Хисән күрәм дигән. Бәтәш тайда палатканы урлаганнар бит дигән. Да. Смех на ложь будет казак. Нет, кызык анекдот ул, бро. Ишеткән бар. Рәхмәт. Бро, чо, концертлар кайчан, бро? Ой, уйлап торам әле менә. Яңа җырлар. Яңа җыр ни инде? Сезон башланган сентябрьдә. Ярый. Концерт кылырга кирәк бит. Уйлата синең хакта. Все, рәхмәт, брат. Давай. Выручил. Давай, бро, әйбәт. Так, мин таныш дустым Зиләгә шалтыратачакмын. Таныш дус. Бик якын дус. Алло, да. Зилә, сәлам. Сәлам. Сөйләшә аласыңмы? Пока є.
Biz topşuruğu düşürəbiz, ha şou. Aha. Benim karşımda Gafur otura. Ayyan. Hem bizden kilesi rubrika, biz dostlarımızga şaltıratабыз da, onlardan anekdot söylerge soruyбыз. Senin bir anekdotun var mı kızık? Gafur'unu güldürtürge gerek. Gafur'unu güldürtürge gerek. Hadi söylemeyeyim. Karşıda. Paralar diye uğramda bir yigit hem bir kız. Kız, yigit kızını kolundan ala. Mehabbet diye kız. Galalot diye yigit. Зиле, хорошо. Rakım yığıldım anda kızdan. Yok Galalottan ne yollarında. Bunda bütün size mehabbet diye buladı. Ay, dürüstlükler. Bir romantik anekdot buldu bu motor. Yazılar. Ay, rahmet. Rahmet Zile. Yarın. Sağ ol. Sağ ol Zile. Hem indi ahırgı 4. raundkada kelip jettik. Hahaliti. Bu indi sınғы şans. Өзіңнің яратқан анекдотыңны сөйләргә кирәк. Хәзер инде берни дә кәҗит, берни дә образлар, дуслар да кирәк түгел. Ярар. Һәм тагын әйтергә кирәк, бу раундта көлгән өчен инде 2 балл биреләчәк. Чөнки бу хахалити. Үзеңнең яраткан анекдотыңны сөйләле, Гафур. Бер анекдот. Үзем уйлап таптым. Шаярдым. Бер малайның киндиге урынына гайка булган. Мен пәлеш куп кашы дип торам. Просто гайка. Бу аңламый нишеп шулай. Әтенисеннән сорый нишеп, минем киндиге урынына гайка. Әтенис әйтә, сен 14 яшь тулачак, без сен бит нәрсә сөйлибез. Сен 14 яшь тула, бу әтенис янына килә. Сорый тагын шулай, әйдә 18 яшь тула. Ну, тәсләре килмәй, психика травмирует тәсе может. 18 яшь тула. Все, 18 яшьтә килә тагын. Все. Сөйләгез нишеп минем киндиге урынына гайка. Все, маңа сөйлиләр. Вот, улым. Bir utrau бар, диңгез уртасында. Анда bir пальма үсә. Шул пальма астында bir сондык. Бу малай акча җыя, шул утрауны таба, бара шул утрауга, таба пальманы, пальма астыннан сондыкны казып ала, сондыкны ача, анда ачкыч, гаечный. Бу шул гаечный ачкыч белән гайканы сүтәде. Yanın kötü çıkıp gitti. Bir turist bulan boyunca bara. Bizden Tatarstan bulanları boyunca bara. Qarый anda tekeller kütüğü. Bu мындай Шол? Ризык теке. Yok инде. Азнакай районында түгел Татарстанда дейм. Татарстан битен. Аны дейди бралар. Һәм бу турист любознательный булган. Гел бөтен әйберне беләсе килгән. Кирәк икән бу көтүчегә. Hello, excuse me. Әйтегез әле миңа. Күпме йон бирәләр бу тәкәләр? Ул такой акларымы, карасымы? Ну, карасы. Ну, 50 килограмм. Алгы. Ну, 50 килограмм. Ит күпме ит чыга бер тәкәдән? Ну, такой акларымы, карасымы? Ну, аклары. Ну, 80 килограмм. Карасы. Ну, тоже бер 80 килограмм. Такой карагыз әле. Әгәр аның аермасы булса, нишләп сез аны бүләсез? Ул говорит, просто аклары минеке. Карасы. Каралары тоже минеке. Неймешкән варианты. Ну, нәрсә әйтәсең инде. Барып чыкмады. Җиңелә белергә дә кирәк. Гафур, афәрин. Молодец. Мин сине тәбриклим. Рәхмәт. Марат, сиңа да рәхмәт бик зур. Һәм сезгә караганыгыз өчен. Шоу!